Хәерле көннәр. Хәзерге вакытта бит инде бик популяр менә бизнес тренинглар, әйме. Менә мин дә шундый бер бизнес тренинг уздырырга булдым. Кешедән калышып булмый бит инде. Теге бизнес тренинг дип уздыралар бит инде ул кешеләрнең менә мин бизнеска өйрәтәм дип әйтәләр. Карый башлыйсың, аларның бөтен бизнеска өйрәтүләре кешеләрне бизнеска өйрәтүдән гыйбарәт булып чыга. Ягъни аларның бизнесы ул кешеләрне бизнеска өйрәтеп акча эшләү. Менә шундый кызык кына әйбер, кызык күренеш. Үзең нәрсә эшлисең дип сорыйсың. Менә мин бизнеска өйрәтәм дип әйтәләр. Ну, менә шулайрак инде. Мин менә үсемлекләр дөньясы белән бик нык кызыксынам һәм шундый нәтиҗәгә килдем. Безгә әгәр дә бизнеска өйрәтәбез дип уйлыйбыз икән, үсемлекләрдән үрнәк алырга кирәк. Алар бит инде ничәдер миллион еллар буе монда үскән һәм бу яракка, тирә-якка менә яраклашканнар һәм ничек эшләргә кирәклеген беләләр. Үсемлекләрне сез беләсездер инде ботаника дәресләренә семьялыкларга бүленәләр. Менә кайбер семьялыклар алар алдынгы позицияләргә чыкканнар һәм башкаларга караганда аларның төрләре күбрәк, алар күбрәк үсәләр. Алар уңышлырак дип әйтим инде. Уңышлы аларның бу бизнеслары, проектлары. Шуңа күрә менә мин сезгә шуларның үсемлекләрнең бизнес проектларын сөйлим, сез шуннан чыгып инде үзегез нәтиҗә ясыйсыз, нинди бизнес белән шөгыльләнергә. Беренче мин саннарга карап алырмын инде, ачуланмасагыз. Беренче урында тора ул кашкарыйчалар. Мин инде аны әйткәнем дә бар. Татарстанның гербында да уртасында кашкарый сурәтләнгән. Островы инде булар, оешма чәчәкләр икенче төрле. Менә безнең җирлектә иң күп таралган үсемлекләр, иң күп төр менә шушы кашкарыйчалар. Һәм мин алга китеп тә әйтәм, галактик патшалык дип атала инде менә ботаникада, җир шарының төньягында иң күп үсемлекләр шулай ук кашкарыйчалар островы. Һәм тагын да алга китеп әйтеп була, бөтен җир шарында иң беренче урында кашкарыйчалар. Димәк, без булардан инде үрнәк алырга тиеш. Моңа нәрсәләр керә? Без инде бөтенесен дә теге бер сүз белән атап йөртәбез, мәсәлән, ромашка дип. Ромашка дип, бу айлы чәчәк инде мәсәлән, әйме? Һәм без инде аларны теге тузганак дип йөртәбез бөтенесен бергә. Безнең өчен бөтенесе дә теге тузганак дигәндә инде. Мәсәлән, шушындай төрдәге чәчәкләр болында сез инде бик күп күрәсез. Төрле җирдә, алар бөтен җирдә. Һәм менә хәтта шушы әрем дә ул бит инде шушы кашкарыйчалар семьялыгыннан. Тагын нәрсәләр монда керә? Һиндыба, мәсәлән, инде ул әйме кашкарыйчалардан инде. Эт тигәнәге, тигәнәк, билчән. Гомумән, бу чәчәкләрнең нинди үзенчәлеге бар? Культурал үсемлекләрдән көнбагыш, топинамбур, алай бик культурал үсемлекләргә бай түгел ул. Бу семьялык һәм хризантема, астралар, кашкарыйлар үзләре шушы семьялыкка керә инде. Булар ничек итеп шушындый югары дәрәҗәләргә ирешә алган? Менә мин сезгә шуны сөйләргә телим. Менә булар оптимизация ясаганнар, бу чәчәкләр. Ничек итеп? Менә сез аны карыйсыз инде, без карыйбыз инде. Менә бер чәчәк дип, мәсәлән, шушыны. Монда бер генә чәчәк түгел. Алар анда бик күп чәчәкләр. Менә көнбагышны күз алдына китерегез. Көнбагышны бит менә сындырып җибәрәсең, анда күпме орлык күренәчәк. Алар бөтенесе дә һәрберсе бер үсемлек. Һәрберсе бер чәчәк дип әйтү иде. Менә булар шушындай бөтен чәчәкләрне җыйганнар да бер чәчәк ясаганнар. Бер чәчәккә туплаганнар һәм менә чәчәкнең таҗлары бар бит инде. Кайбер үсемлекләр, мәсәлән, бу болын яраны, мисал өчен. Мәсәлән, болын яраны. Ул бер чәчәк өчен 5 таж ясаган. Менә 5 таж. Бу күпме чәчәкне бергә җыйганда, шул чәчәкләр өчен таж ясаган. Монсы да мәсәлән анда теге бөҗәкләрне, мәсәлән, шул кырлыган да шулай ук. Менә мәсәлән карасагыз, анда ул һәр чәчәккә мескен һәрберсенә ул үзе таж ясап утырырга мәҗбүр. Бу бөтенесен бергә җыйган, оптимизация ясаган һәм шул чәчәкләргә таж ясап куйган. Хәзер бөҗәк, мәсәлән, көнбагышта шулай ук инде. Булар бөҗәкләр белән циркәләнүгә җайлашкан кашкарыйчалар. Бөтен күпчелеге инде, бөтенесе түгел. Мәсәлән, буларга кызыксындырырга кирәк бит инде бөҗәкләрне, җегетләрне чакырырга кирәк буларга. Булар нишли? Бер бөҗәк килде, бөтенесен бергә циркәләде, китеп барды. Бу мескен нишәргә тиеш, мәсәлән, болын яраны. Ул бер чәчәккә чакырып утыра. Менә күз алдына китереп карасаң инде моны тулай торак белән чагыштырырга була, әйме? Менә бу чәчәк инде ул көнбагыш инде ул менә тулай торак.
Менә шундый теге җегетләр арасында бар бит инде тулай торакка кызлар янына барабыз дигән әйберәйме? Менә шуның белән чагыштырып булыр иде моны. Нәрсәгә җегетләр тулай торакка кызлар янына бара? Чөнки алай бу оптимизация. Шулай шул рәвешчә үзеңнең теге расходларыңны кичерейтергә була, имеш чыгымнарыңны. Син анда, мәсәлән, бер кыз яши ди бер фатирда, син янына барасың, синең мөнәсәбәтләре барып чыкмады, ул сине шатмады, син аны шатмадың, китеп бардың. Ә монда тулай торакка барасың икән, кичкенә генә бер урында зур концентрация кызлар, бүлмәдән бүлмәгә бара аласың, үзеңә ошаткан кызны, егетнең табу мөмкинлеге зур. Монда да шулай. Бу чәчәк чакырып тора, һәр чәчәк бер төрле, бу теге шул рәвешчә чакырып китерә дә бөҗәкне, бөтенесен серкәли дә китеп бара. Ә монысы бер үзе мескен тилмереп көтеп утырырга мәҗбүр инде җегетләрне. Ә моның нәрсәсе начар? Оешма чәчәкләренең. Нәрсәсе начар? Бу чәчәкләрнең үзләре өчен начар мөгаен. Бу бит инде менә монысы теге үзләренең сольный концертларын бирәләр. Бу чәчәк, мәсәлән, болын яраны яки кырлыган, ул бер чәчәк үзе генә җырлап утыра, матур булып. Ә монда бик күп чәчәкләр, һәм алар бөтенесе менә шулай ярып карасаң күренә инде. Вак, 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 вак. Бу хорда җырлау дип аталадыр инде. Монысы хор булып җырлаудыр инде. Буларның үзләренә, булар шәхес булырга кешеләргә мөмкинлек бирми бу чәчәк. Катнаш оешма чәчәкләр, алар бер фронт булып баралар, бөтенегез бер төрле булырга тиеш, бер не выступать дип, монда шушындай установкалар куелган инде чәчәкләргә. Берәүгә дә чәчрәп чыкмаска, менә үзегезнең урыныгызны белегез, бөтенегез бер төрле киенегез, бер төрле булыгыз дигән әйбер. Әмма бу менә шушындай нәтиҗә биргән, чөнки оптимизация монда теге чәчәкләргә кием сатып алырга дип әйтик инде, нектар сатып алырга, бөҗәкләрне серкәләндерү өчен централизованный өстән кайта федераль үзәктән буларга, һәм шул рәвешчә булар алдынгы позицияләргә ирешкәннәр. Колхоз системасы инде бу буларның, тагын да башка төрле итеп әйтсәң, алга чыкмаска, бөтенегез бер төрле булырга, бер төрле хезмәт хак алырга. Менә димәк, менә шушы халык шушындый рәвештәге теге оптимизация, расходларны киметү, ул югары нәтиҗәләр биргән дип әйтеп була инде. Мин теге әгәр дә бу сүзләрне, бу чыгышымны элегрәк заманда Татарстанда теге ни барган вакытларда, мәктәпләрдә оптимизация барган вакытта сөйләсәм, ул вакыттагы министр Альберт Харисович моны күтәреп алыр иде инде һәм мактар иде. Менә күрдегезме? Хәтта чәчәкләр дә оптимизация ясаган. Әйдәгез әле, без дә оптимизация ясыйк, расходларны киметик дип, миңа бәлки медаль дә бирерләр иде. Әмма теге мин үзем ул мәктәпләрне оптимизациягә каршы идем ул заманда. Менә Альберт Харисовичка бу әйбер ошар иде дип кенә әйтү. Менә бу чәчәкләрдән, бу семьялыктан инде 236 төр бар. Һәм булар алдынгы позициядә. Һәм икенче урынга килеп җиттек без. Әйме, менә сез ничек уйлыйсыз? Менә икенче урында нинди чәчәк булырга мөмкин? Кем чыккан икенче урынга? Шундый әйбер бар бит инде. Менә шул зур компанияләрдә инде моны куллана. Теге берәр компания уңышка ирешә икән, аның уңышын кабатларлык дәрәҗәдә синең көчең булмый икән, син аны җиңерлек башка нәрсә уйлап таба алмыйсың икән, теге русча әйткәндә инде от обратного уйнай башларга кирәк. Ягъни алар нәрсә эшли, шуның киресен эшли башларга кирәк. Һәм син шул рәвешчә уңышка ирешергә мөмкинсең. Тормышта теге андый, менә бу принципны кулланучылар да шактый. Мәсәлән, Путин хакимияткә килгәндә дә бу әйбер кулланылды. Мәсәлән, Ельциннан бит инде ул вакытны халык туйган иде һәм Путин тәкъдим ителде. Шундый кеше булып. Мәсәлән, Ельцин зур, Путин гәүдәгә кечкенәрәк. Ельцин ул теге пиарщик дип әйтеп була инде, теге үзе турында гел сөйли, нәрсәләрдер чыгышлар ясый. Путин ул кадәр теге чыгыш ясамый, ул ябыграк, күпкә ябык, бөтенләй ябык дип әйтеп була инде. Ельцин эчә, эчми, һәм шул рәвешчә менә шушындый теге контрастта бу кешегә каршы икенче кеше тәкъдим ителде һәм шул рәвешчә, әгәр дә нәкъ Ельцин шикелле кеше кабул ителсә, аның кырыенда торган мәсәлән, әйтерләр инде, кая инде монда хәзер бер исер, икенче исереккә алмаштыралармыни дип.
Мына халык коплап кабул итте. О, менә безгә нәкъ шушындай кеше кирәк иде дип инде. Ягъни менә бу позиция тормышта да кулланыла дип әйтүем инде. Һәм менә үсемлекләр дөньясында да Кашкар ишаларның беренче урынга менгәнен күргәч, бүтән икенче урында булган семьялык ул җыелган да аларның инде начальниклары уйлаганнар. Нәрсә эшлибез? Әйдәгез, Кашкар ишалар нәрсәне эшли, шуның бүтәнчә эшлибез. Аларча эшләмибез, чөнки аларны җиңеп булмас. Һәм алар уңышка ирешкән дип әйтеп була. Алар 149 төр бар бу үсемлекләрнең. Тегеләр 200-дән артык булса, булар инде менә теге беренче ике позиция дип әйтеп була. Бу кыяклы үсемлекләр. Менә без аларның бөтенесендә кыяклылар дип әйтәбез инде. Су буенда кыяк белән инешкәсе тал кебек. Җырларга да кергән инде булар. Икенче урында фәнни яктан йончалылар яки инде кыяклылар. Мятликовые, злаковые русчасы була. Ягъни инде без әгәр дә үсемлекләр дөньясын бу дөньяга тагын әйләндереп кайтарсак инде, менә хәзер бит Россия еш әйтә шундый, без многополярный мир ясарга тиеш дип әйме. Булар да менә шушындый буларның многополярный мир инде. Чөнки берсе генә алдынгы берсе 1000 калганнардан да әсәс түгел, менә берсе 236, икенчесе 149. Менә күрәсезме, менә булар булдырганнар инде. Булар нәрсә белән җиңгәннәр? Менә бу айравык. Без инде буларны бөтенесендә инде кыяк белән дип кенә карыйбыз. Әмма алар искиткеч күп. Әйткәнемчә инде икенче урында бит инде менә монысы болын йончасы дип аталаның. Менә монысы айравык. Менә монысы шулай йончаның бер төре. 1 еллык йонча бу дип атала бугай, монысы 1 еллык йонча дип атала бугай. Ягъни инде булар менә кыяк үлән, әйтүемчә инде болынга чыгабыз да кыяк үлән дигән дип кенә карыйбыз. Аларның төрләре искиткеч күп. Булар нәрсә эшләгәннәр? Менә тегеләр бит инде бөҗәк белән серкәләнә башлыйча, һәм алар шушы бөҗәкләрне чакырырга, җегетләрне шулай дип серкәләндерергә чакырырга яләнгән. Булар нәрсә уйлаганнар? Булар җил белән серкәләнергә уйлаганнар. Тегеләр ясаганнар матур чәчәк. Әйме, менә чагыштырып карасагыз. Мәсәлән, чәчәк ясаган булар, таҗлар ясаган һәм бөҗәкләрне серкәләндерергә китерә. Буларның редуцияләнгән, гадиләштерелгән. Менә булар киресенчә буларның чәчәк дип әйтә торганда түгел. Бу шул кадәр гадиләшкән, ничек дип әйтергә була инде. Булар теге купшы киенсә, Кашкар ишалар әйме матур итеп киенеп, бөҗәкләрне кызыксындырса, булар инде киресенчә чишенеп ташлаган дип әйтергә була. Шулай дип тә кызыксындырып була бит инде дөньяда дип әйтим инде, игътибар җәлеп итеп була. Әгәр дә инде син теге матур, затлы булып кызыктыра алмыйсың икән, кемдер киресенчә чишенеп ыргыта да, бу һәркемгә теге доступный әйләнә дип әйтим инде. Булар да шуның шикелле гадиләшкән һәм буларның теге чәчәкләре, мәсәлән, кыңгырау чәчәкне сез күз алдына китерсәгез, кыңгырау чәчәк ул җил белән серкәләнергә авыр. Чөнки җил эчендә серкәштә утыра бит инде моны хәзер. Моныкы сез аны күргәнегез дә бар инде. Мәсәлән, арыш. Әйме, менә арыш серкә очырганда бөтен болын менә кыр өсте тула. Чөнки әз генә җил үсүгә буларның серкәләре чыга да чагына. Бу бик күп итеп серкә ыргыталар, менә булар шушылай итеп утыралар. Ал мине дигән шикелле генә әйтеп. Һәм булар шул рәвешчә уңышка ирешкәннәр, җил белән серкәләнеп. Менә мин шушылай дип әйткәчтем, бераз гына үземә дә теге ни булып китте. Буларны сүгеп утырган шикелле инде. Бу сүгеп утыру да түгелдер инде. Юк, һич кенә дә һәркайсы бит инде яшәргә тырыша. Менә шушы йончалылар семьялыгы, кыяклылар семьялыгы, алар кешелекне ашаталар инде. Буларны алай дип теге яманларга ярамый. Чөнки бүтән менә кешелекне ашаткан цивилизация бүтән цивилизацияләрне булдыручылар, алар менә шушы кыяклылар. Арпа, арыш, будай, дөге, кукуруз, солы, шикәр камышы да шушы кыяклыларга керә. Ягъни менә булар кешелекне булдырганнар. Әле менә шушы кыяклыларның төрләренә карап, цивилизацияләрен дә бүләләр. Мәсәлән, кукуруз цивилизациясе ул менә Америкада булган бит инде. Һәм борынгы Рим цивилизациясе ул
Buday başta arpanlar, buday sivilizasiyası bulan hem mene Kıtay meselen ol indi döget sivilizasiyası. Emine şunday tarihta şunday görünüş var. Emine tamir azıklarga yöneltilgen sivilizasiyalar. Alar güçlü sivilizasiya tügül. Umumen mene meselen Ris döget sivilizasiyası ol iň aldangy diýip eýtler. Emine meselen berenge sivilizasiyası diýen eýber ýok. Çünki berenge ol mene nişikdir aldangy pozisiýada tügel. Kukuruzda şolay ýok. Munsy bütendirek ýamaýynda biraz gana, ämma men şunu aýtym. Mene şuşy ýunçalar simýalygy olar ikinci urunga erişken hem olar adım sayın hem olar bizni tuýduralar. Kıyaklılar, olar bitinde tüp azık kulturalarda bulup duralar. Olar azık maksatından basularda üstürile. Mesela şolu Timofeevka, Kostер, Kandarak diýip eýtýäris bitinde biz. Bular arasında şu bilenler de var. Mesela Suluşa kıbık bu agronomların üzerine üte turgan üsimliginde. Çünkü yol üzerindeki kıyaklı bulgaç, kıyaklar arasında üse hem anı bitirüğü bik kıyın. Bik nagık tugul inansa, ol tege anı bitirüğü kıyın diýip eýtýär. Hem ol tege agronomlarynyň, hojalarnyň oňanlyk derejesini körsete turgan üsimlik bolup tura. Oňan hojanyň basugynda şuşa Suluşa üsmi, barlyk agrotehnik şaralaryny ol dürüst edip kullanýar eken, demek anda ol üsmi diýen söz. Hem mine şuşa gadileşdirүүge kelgende bu gadileşdirүү ol her wagtda da ziyan diýen söz tügül. Çünki mine biz bilebis özübizde köp gene şunday kompaniýalar bar dünýäde. Olar mine bu gadileşdirүү isebine oňuşga erişerler. Çünki bütün kişige de gatlawly bir kerekmi. Eýtik, meselen YouTube hem TikTok diýip eýtip bolaýyn. Tege pokolenie TikTok diýen söz de çykdy bitinde. TikTok ol tege nendiýdir tege okuga koku kişiler üçin şekilli eýtip kabul etiler, goýbireler tarapyndan, ülkenler tarapyndan. Emma çynlykda ol alay tügül, häzirki dünýäde maglumat bik köp bitinde. TikTok ol TikTokda andy tege jüler maglumat gene tügül, emma kerekli maglumat da bik köp. Hem ol tege kıska gana wagt araşynda maglumat bere alar kişige. Kişige häzirki wagtda kişiniň meselen goýbir kişileriniň mümkinligi ýok anda. Sagat boyu nersedir qarap otururga da analizlap otururga. Aňa tis gerek. Hem mine şuşa TikTok anyň şuşa sorawyna jogap bere, hem şunun isebine ol zor popularlykka erişdi. Gadi bulu isebine. Hem häzirki dünýäde, häzirki zamanda köp ýönelişlerde mine şuşa gadileşdirүү diýen eýber bara, gadileşdirүү tendensiýasy. Hem şuşa gadileşdirүү isebine oňuşga erişýüşler de bar indi. Eýtik mine häzir romanlarynda aýtýarlar bitinde. Näki Şekilanda Wayna y Mir kebek mundy galyň kitap gerekmi? Roman ol elek powest bolgan aýber häzir meselen roman diýip kabul edilerge mümkin. Galan tügül, çünki kişiniň wagty ýok. Anda meselen poýez gawtarda köpmedir bardy. Elektriçkada bargan hem tege tiz wagt içinde okup bitirige de kerekden hem mine şolay tege gadileşdirүү bara. Bu tege matbugatda da bizning küzetilen meselen elek tege analitik janrlar üstünlük etse kişi ularga tiýiş diýip aýtsalar indi häzir mine şunday tendensiýa bar bütün dünýäde tiz maglumat berge, ýaňalyk bilen wystreливать. Meselen jurnallarda anda kartinka berirge, analiz berip meşakkatlenmeske kişiniň ulisi kelmedi, mine şuşunday tendensiýa bar. Mine şuşy ýunçalylar da indi demek mine şuşunday gadileşdirүү tendensiýasyny aýtyrga mümkin. Kıyaklılar diýip alarny. Olar mine şuşy aýdagyz bütün nerseni gadileşdirgenler hem nendidir oňuşga erişkenler. Gadileşdirүү mine ol anyň tiskeri ýagy da bula, dürüst tege bik gaty gadileşip gitse. Gaýsy wagtda ol çynlap da gadi aýberne gaýsy wagtda garaýsyn da mine nişep şolay elek gatlawly işlegenler eken. Meselen kişileriň kiyimlerinde de mine elek tege şeşekli çokly kişiler kiyinlerge umtulsalar häzir bitinde adyrek işlerge diýen tendensiýa bar. Mine ýunçalylar, kıyaklylar mine şuşlay gadileşdirүү isebine oňuşga erişkenler. Kultural üsemlikleriniň köpçüligi mine şuşa bizni tuýdura turgan ipi ýasawçylar indi bizge mine olar şuşa Zlakova indi. Hem üçinçi urunga kelip jitsek indi biz, üçinçi urun tege birinçi, ikinci urundan olar azırak. Musa Kuzaklılar.
93 монсы бобовые. Бу нәрсә бобовые? Менә булар да инде кузакларның да инде проект җитәкчеләре ничек уңышка ирешергә дип озак уйлагандыр инде, нишләргә кирәк инде безгә дип, чөнки инде тегеләр матур, булары чишенеп ташлаган, без нәрсә эшлибез дип уйлаганнардыр инде. Һәм нәрсә бу дөньяда бәяләнә дип уйлаганнардыр инде булар. Сораулар тудырганнар, сораулар уйлаганнар һәм нәтиҗәгә килгәннәр. Менә бар бит инде шундый кешеләр, нинди кешеләр теге бу дөньяда бәяләнә, алар менә сакчыл, запаслылар, име? Менә запас җыйганнар, мәсәлән, ниндидер теге бер бай егет, инде акча эшләде фәлән, төгән ел кайберсе уйлый инде менә. Кайберсе уйларган булса менә менә шундый искиткеч шәп бер кыз кирәк, бөтен кеше егылып китәрлек булсын дип. Кайберсе уйлый, менә минем хәзер монда акча бар, миңа шушы акчаларны җыеп, дөрес итеп тота торган кеше кирәк, запаслы хатын кирәк дип уйларга может. Һәм шулай дип уйларга мөмкин, һәм шул юнәлештә эзләргә дә мөмкин. Һәм инде теге беренче чиракта инде янда теге яки ашкарыны алса, яки янда теге ләләне алса инде. Бу чиракта запаслы дигәндә беренче чиратта билгеле кузаклылар. Кузаклылар аксымга бай. Һәм кузаклыларның шундый бер үзенчәлеге бар. Аларның тамырларына шундый бактерияләр җыела, алар һавадагы азотны туплыйлар һәм туфракны байыталар. Мәсәлән, ниндидер теге аш заман килә икән, башкаларга кыен булырга мөмкин, кузаклыларга рәхәт, чөнки аларның тамырларында шушы азот бар, ашлама бар аларда, алар запаслы, чөнки алар запас җыеп куйганнар. Дөньялар яхшы вакытта. Һәм шушын исәбенә, шушындый запаслы булулары исәбенә алар 3нче урынга чыкканнар безнең зонада дип әйтим инде мин. Мин әле үзе безнең зона турында сөйлим, чөнки бөтен дөнья турында сөйләсәм, анда кыяклылар 2нче урында түгел. Анда архитмы 2нче урында. Дөнья зур бит инде. Әмма без үзебез турында сөйлим, чөнки бит инде безнең бизнес турында сөйләшәбез. Болындагы үсемлекләр, теге кузаклылар дигәч күз алдына килә инде беренче чиратта билгеле борчак, анда мәсәлән инде ныгыт борчагы, фасоль, һәм инде итне төп алыштыручы соя, хәзер бит инде ит урынына соя гына кулланыла. Шулай итеп, менә бу кузаклылар арасында да культуралы үсемлекләр искиткеч күп. Мәсәлән, ясмык бар бит инде, име? Ясмык кулланыла, чечевица. Тагын нут, мәсәлән, алар бөтенесе дә шушы кузаклылардан. Бездәге менә кыргый үсемлекләр, алар шулай күп. Мәсәлән, менә бу инде эт борчагы нәрсә дип аталасын? Эт борчагы дип атала бугай инде бу дару үләне буларак та кулланыла. Алар бөтенесе күпчелеге менә шушылай җиргә ятып үсәләр. Шулай ук, мәсәлән, тукранбаш, люцерна бар инде, урман борчагы бар, тагын тукран борчагы дигәндәй, без аларга шулай ук күпчелегенә игътибар да итмибез. Алар шулай үз көйләренә яшәп яталар. Аларның бөтенесендә, мәсәлән, сәрби куагы, акация инде, агачлар да бар, куаклар да бар бу семьялыктан. Бездә куаклардан менә шушы акация үсә. Менә булар 3нче урынга ирешкәннәр үзләренең запаслы булулары исәбенә. Һәм без килеп җиттек инде 4нче урынга. 4нче урында шулай ук нәрсә эшлик икән дип уйлаганнардыр инде. Берсе общежитие ясаган, икенчесе җил белән серкәләнә, җилбәзәкләр. Булар запаслылар, без нәрсә эшлик икән дип уйлаганнар да, шундый нәтиҗәгә килгәннәр. Булар тәмле булырга уйлаганнар. Менә 3нче урында безнең ул роза чәчәклеләр, розовые. Бу 91 төр Татарстан җирлегендә очрый. 91 төр үсемлек. Менә булар шушы тәмле булулары исәбенә уңышка ирешкәннәр. Ягъни инде син инде 1нче, 2нче, 3нче урыннарга ирешер өчен нәрсә эшләргә кирәклеген беләсең. Хөрмәтле укучым, син дип әйтәм. 4нче урында, әгәр инде булай да була алмыйсың икән, син инде теге үз йөзеңне югалтып,
компания яшасын дип тә уйламыйсың. Икенчедән, син инде теге җилбәзәк тә булырга теләмисең. Өченчедән, син инде запаслы да түгел, ул хәтлек ярар инде монда дөньяга бер яшибез дип уйлыйсың икән. Димәк, тәмле булырга кирәк. Тәмле булсаң, сине яратырлар, син уңышка ирешерсең дип әйтүем. Моның нәрсә икәнен күрсәтү дә җитә. Кайсы үсемлекләр икәнен. Әлбәттә инде ул бездәге бөтен җиләкләр, алма, груша, менә җир җиләге, кура җиләге, карлыган, менә булар шушы рәвешчә, менә тәмле булулары исәбенә уңышка ирешкәннәр. Алар шушы юлны сайлап алганнар. Ягъни, мәсәлән, моны кошлар сайрамый, ашый. Кошлар алмагачка кунып кына сайрый, моны ашый һәм шул рәвешчә орлыкларын тарата. Булар шулай уйлаганнар. Ярар, хәтта мине ашасалар да, барыбер минем ике чыгу юлым бар дип уйлаганнар буларның орлыкларының. Сине ашасалар да ике чыгу юлы бар кешенең дигән әйбер бар бит, әйме? Һәм шушы рәвешчә булар менә алма, груша, чия, буларны без инде бик яратабыз. Аларның менә чәчәкләре ак төстә, алар яз көне бик матур булып утыралар һәм инде билгеле пешкәч тагын бер бик матур булып утыралар. Шомырт, миләш, булар барысы да менә шушы роза чәчәкләрдән. Балан монда керми, җирдәге җиләкләрдән кара җиләк керми. Берлеген керә, менә кара җиләк алар башка семьядан. Кара җиләкләр. Берлеген шушы роза чәчәкләр семьяларыннан 91 төр менә бездә. Инде менә бөтенесе дә билгеле, һәм буларның тагын бер үзенчәлеге бар. Буларның бөтенесе дә җимеш бирми, кемгәдер теге җимеш өләшкәндә, кемгәдер эләкмичә калган. Менә сезнең бәлки күргәнегез бардыр инде, төстә пишә дигән чәчәк бар, сары төстә, җиргә ятып үсә. Булар бик нык үрчиләр, буларның күпчелеге үрчи вегетатив юл белән. Алар шушы юлны да сайлап алганнар, алар мыекчалар белән үрчиләр. Мәсәлән, җиләк мыекча җибәрә бит инде, кура җиләге тамыр җибәрә. Менә ул төстә пишә дә менә шулай тамырлар җибәрә, шул рәвешчә үрчиләр. Менә чия дә ул менә тамырлар җибәрә, астан шулай яшәргә тырыша. Шомырт та шулай ук. Миләше дә шулай ук бит инде. Менә шушындый үрчү усуллары белән булар уңышка ирешкәннәр. Һәм менә беренче бишлекне йомгаклап, мин соңгысын әйтмәкче булам, нинди төр 83 төр. Нинди үсемлек менә хәзер бөтенесе дә сайлап алынды кебек бит инде. Мин сезгә санап чыктым шикелле. Берсе нинди. Менә уңышка ирешү өчен 5нче урынны, почетлы 5нче урынны алыр өчен нинди ысул сайлап алды икән 5нче урындагы 5нче позициядәге үсемлекләр? 83 төр ул бит инде аз түгел. Менә беренчесеннән дә теге ул кадәр дәрәҗәдә, түбән дәрәҗәдә түгел. Менә сез теге уйлап карагыз, менә уйлап таба алырсыз микән мин сөйләгән арада ничек итеп уйлап таптылар икән алар дип менә уйлап карагыз. Уйлап табу бик кыен, сез дә уйлап таба алмагансыздар. Булар урынны уйлап тапканнар. Булар күрәнчәләр дип атала. Осоковые. Менә ул камыш. Һәм тагын камыш янындагы бер үсемлекне мин тапкан идем, шулай ук алган идем. Без аларга игътибар да итмибез инде. Минем өчен бер күпмедер дәрәҗәдә бу гаҗәп булды. Ни өчен? Башта гаҗәбрәк булды. Ни өчен? Ничек инде булар мәйтәм, шундый урын алганнар, шул кадәр күп микән ни булар дип. Аннан соң уйлап таптым инде, шундый фикергә килдем. Дөрестән дә шулай. Без бит булар сазлыклы урында үсә торган үсемлекләр. Без бит инде сазлык арасында үсемлек сайлап йөрмибез, чәчәк эзләп йөрмибез. Сазлык бар икән, анда әллә нинди үсемлекләр үсә. Аларга без игътибар биреп тә бетермибез. Һәм теге нинди үсемлек үсә анда, нинди рәвештә ул, алар бөтенесе шушындый теге невзрачный дип әйткән шикелле инде үсемлекләр, карап торышка кыяклы да шикелле шунда үсемлекләр. Һәм кеше теге сазлыкта йөрмәгәчтән анда үсемлек аз дип уйлыйлар, әмма анда да теге үсемлек төрләре бар. Булар нишләгәннәр инде хәзер? Бөтен урыннар алынып беткән дип уйлаганнар. Әйдәгез, булар болыннарны, кырларны яулап алганнар икән менә шушы үсемлекләр.
Без алар булмаган урынга барабыз, яңа урынга барабыз. Менә күз алдыма китерсәң, инде моны шәһәр белән күз алдыма китерәсең икән, инде тегеләр анда тулай торакка кереп тулдылар, анда мәсәлән кунакханәгә кереп тулдылар, Кашкар ишәләр, затлыраклар кунакханәләрдә утыралар инде. Теге вагыраклары инде анда акчасы теге бик күп булмаганнары кунакханәләргә кереп утырды дип әйтик инде. Булары инде бөтен җирдә җил белән сәкәләнеп утыралар. Тегеләре тәмле инде моның, булары запаслы. Булары уйлаганнар. Ярар, дөньяда бит инде теге маргиналлар да булырга тиеш. Шәһәрнең бөтен җире дә теге бай урыны гына түгел, ярлырак урыны да була бит инде. Шәһәрнең дә авылда булмый инде гадәттә, менә шәһәрнең бит инде ниндидер теге ярлы урыны була, ярлы кварталлары. Буларны шуның белән чагыштырып булыр иде инде. Менә булар шулай итеп китеп барганнар сазлыкка, туфрак ярлы булган урыннарга һәм туфрагы ярлы булган шушындай теге кайберсе әче туфраклы урыннарда, су баскан урыннарда булар үсеп яталар. Алар шунда үсәргә җайлашкан һәм алар анда урысча әйтсәң инде вне конкуренции. Буларга зур конкуренция түгел, алар шушында үрчиләр, чөнки мәсәлән бит инде кырлыган анда китмей. Ул жүләр түгел бит инде. Нәрсәгә ул шушындай матур чәчәге белән китсен әллә инде сазлыкка. Анда бит инде бөҗәктә өшеп барып җитә алмаска мөмкин. Анда сазлык эчендә нишләп йөрсен инде бал корты да. Һәм менә мәсәлән инде бу айравыклардан да барасы килмей. Чөнки ул анда үсәргә җайлашмаган. Аңа бит инде ул анда үсә икән, аннан соң анда бит инде мәсәлән бозаулар ашый алмый, ул бит инде безне тукландыручы да. Мәсәлән, җиләктә анда үсеп утыра икән, мәсәлән, анда үссә беренчедән үсүгә дә читен, икенчедән анда кем ашый? Анда бит ашаучы юк. Ул анда сазлык эчендә кимереп үсеп утырыр иде. Шуңа күрә анда үсә шушы камыш һәм менә башка камыш, шуфа, күрән, сазлавык уты, бүлбе камыш, чукмар үлән дигән шикелле үсемлекләр. Аларның теге рәсемнәрен генә күрсәтеп була. Мин аларны теге кайберәүләрен күргән бар. Әмма сезгә күрсәтер өчен монда җыга алмадым. Менә берсен генә таптым мин аларны. Исемлек арасына төшеп киткән дә югалган инде. Чөнки ул менә шул кадәр әйтүемчә шундый теге күзгә күренми торган дигән шикелле үсемлек. Менә берсен генә су буенда менә монда таптым. Ярар, рәсемен генә күрсәтермен инде сезгә. Сездә аны бик каты теге тилмер эзләп йөрерсез дип уйламыйм. Матур чәчәк тә түгел инде, шундый күзгә игътибар да итмәстәй дигәндәй чәчәк. Менә булар инде шундый маргиналлар. Ягъни инде мин нәрсә дип маргинал дип буларны кимсетеп тә әйтүем түгел инде. Менә без бит инде сөйлибез бизнес тренинг турында. Менә хәзер инде уңышка ирешеп 5нче урын алырга теләсәң шушы бизнеста, әйме? Син инде уйларга менә башкалар яулап алганнар шәһәрнең үзәген. Алар да үзәктә сату итәләр, мәсәлән, моны сәүдә белән чагыштырсак, тегеләре, әйме? Алар шушыны яулап алганнар. Бөтен кеше дә үзәктә сату итә, әмма бар бит әле теге, мәсәлән, акчасы күп булмаганнар, шәһәрнең читендә яшәүчеләр. Кайбер бизнес киресенчә шушында китеп бара һәм шушы шәһәрнең читендә ярлылар яши торган урында сату итә башлый. Шул рәвешчә ансы шулай ук теге уңышка ирешә. Һәм анда да бит инде кемдер сатырга тиеш булып чыга. Һәм менә булар инде шушы дислокацияны үзгәртү исәбенә уңышка ирешкәннәр. Менә бу үсемлекләр дөньясына һәм аларның тагын бер әйберләре бар. Монысы төп теге темадан бераз читләшүдер бәлки. Сазлык урында яшәүче үсүче үсемлекләрнең күпчелегенең аның тамырларына җыела крахмал, алар крахмал җыялар һәм әгәр дә мәсәлән әйтәләр инде урманда кеше адаша икән, аларның тамырларын ашарга мөмкин. Иң мөһиме агулы булмаганлыгын сайларга кирәк. Мәсәлән, камыш, гадәти камышның урман камышы дип атала инде. Мәсәлән, моны аның тамырын ашарга була. Тәмле түгел, әмма теге ачтан үлмәс өчен кешегә яраклы инде. Менә бу булды үсемлекләр дөньясына бәйле рәвештә бизнес тренинг. Үсемлекләр төрләре бик күп. Теге калган позицияләрдә булучыларның да уңышлары бар. Үз яшәү төрләре бар дип әйтим инде. Алар да бит инде яшәп калганнар.
Әмма менә шушы многополярный мир урнашкан икән үсемлекләр арасында, димәк алар дөрес юлда һәм алар шушындай нәтиҗәләргә ирешкәннәр икән. Сез дә уйлый аласыз инде, уңышка ирешү өчен нәрсә эшләргә кирәк дигән нәтиҗә ясарга була. Әмма тагын бер тапкыр әйтеп китәм, бу безнең илгә, безнең җирлеккә генә кагылышлы. Әгәр дә без дөньядагы үсемлекләргә анализ ясый башласак, анда бөтенләй башка төрле үсемлекләр алдынгы позицияләргә чыга. Әмма безгә әле аңа кадәр иртә. Без теге мине тыңлаучы хөрмәтле укучылар зур уңышларга ирешәләр икән инде минем Татарстан күләмендә, Россия күләмендә һәм галактик патшалык күләмендә. Аннан соң инде без сөйләшә алабыз бүтән үсемлекләр турында. Әгәр дә бу бизнес тренинг, ботаник бизнес тренинг сезгә кызык булса, фикерләрегезне калдырыгыз. Үсемлекләр моның белән генә бетмәде бит әле, калганнары турында да сөйләшербез. Әгәр инде кызык булмаган икән, кызык булмаса, кызык булмый инде, нишлисез инде, карамыйсыз, китеп кенә барасыз, күп сөйлисең син дип әйтеп. Нәрсә эшли аласың инде, мин елап сезне озатып калам. Тагын бер укучым мине ташлап чыгып китте дип, күз яшьләре коеп, булай итеп ике яктан яки моннан. Әмма барыбер теге төшенкелеккә ирешмичә алга барырга була. Әгәр дә инде сез нинди дә булса үзегез бик оста ботаник булып, миндә ниндидер теге хаталар күргәнсез икән, төзәтеп язып җибәрегез, бик каты теге бәддога укымыйча гына, чөнки мин үзем белемем буенча ботаник түгел, мин кызыксынучы гына. Әгәр мин нәрсәнедер ялгыш та әйтергә мөмкин, үзем укыганнардан, галимнәрне тыңлаганнардан чыгып мин шушындый теге нәтиҗәләр ясыйм үсемлекләр турында. Әгәр дә сез ниндидер өстәмәләр беләсез, кызыклар беләсез икән, миндә хаталар күрсәгез, язып җибәрегез. Мин алай теге хатага бик каты әрләнеп елап тормыйм. Рәхмәт кенә әйтермен сезгә, рәхмәтле генә булырмын, чөнки бу бик минем өчен кызык тема. Шулай итеп, бизнес тренингның беренче стримы тәмам. Минем белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Барыгызга да уңышлар.